Административ беркетмә төзелгән һәр шоферга 1000 сум күләмендә штраф билгеләнсә дә, руль ортындагы кеше бер коеш электригә гадәтләнмәсә электерми. ДАИ хезмәткәрләре янынан андыйлар кабаттан коешсыз үтеп китәләр. Район җирлегебездә 23 марттан алып 1 апрельгә хәтле язгы каникул операциясе үтте. Бу операция вакытында 5 райондашыбызга балаларын махсус утыргычларга утырып бирмәгән өчен 5 административ беркетмә төзелде һәм 2 йөртүчегә коешларны эләктермәгән өчен беркетмә төзелде. Иминлек коешын чит илдә иминлек өчен эләктерсәләр, бездә полиция хезмәткәрләреннән куркып, дөресрәге штрафтан шүрләп эләктерәләр. Ел башыннан иминлек коешына бәйле 200дән артык административ беркетмә төзелгән. Ярты сәгать эчендә 4 машина йөртүчегә беркетмә төзелде. Коешларны эләктерүсеннәр иде, үзләренең куркынычсызлыкларын кайгырсыннар иде. Уйлап карасаң, иминлек коешын эләктереп куюның бер авырлыгы да юк кебек. Утырдың, эләктердең, гадәткә керергә тиеш. Тик кайбер шоферлар онытылып, кайберләре масаеп, иминлек коешын һаман эләктермичә йөри. Транспорт дисциплинасы үзәкләре тикшеренүләре буенча куркынычсызлык коешларын куллану юл транспорт һәлакәтләрендә исән калу мөмкинлеген 5 тапкыр арттыра. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.